Benim sırışımın ismi Bашкорт халкының ислам динин кабул итү хакында. Соңгы йылдарда Башкорт халкының ислам динин качан кабул итү хакында хезмәтләрдә төрле фарызлар булды. Бул темага Башкортстан галимләреннән археолог Рускович, антрополог Ничалода, фәлсәфәчеләр Дамир Вәлиев, Әминев, Барисова, Сәгитов, Юнусова, Ямаева, Таймасов, Хәмидуллиндар үз карашларын белдерделәр. Вәли башкортларның ислам динен кабул итү үзенчәлеге хакында. Исламды башкортлар арасында тарату вакыты феодал мөнәсәбәтләрнең артабанғы үсеше осырына тарап килә. Мусулман диненең башкортларга үсеп инүендә әллә никәтәләр булмагандыр. Бу шуңа бәйле гарәп мусулман культурасы, башкорт культурасы кебек үсмә малсылык характерында була. Булар башкортларның иҗтимагый аңында уларның мусулман динен кабул иткәнгә тиклемге культураһының күп кенә элементларын саклап алып калуга булышып иткән дип язды. Әминевта ислам динен кабул итүдә халыкларның охшаш гадәтләрен асыклай. Башкортларның борынгы заманнарда ук ислам тоткан төрки халыклар белән тыгыз аралашып яшәүе һәм уларның безгә тел һәм мәдәнияте белән ярдәм булуы башкортларның шунлыктан мусулманлыкны үз итүгә сәбәп булган ди. Күп милләтләр турында башкортларда мәдәнияттән арынып, рухи тормышыбызга якын булган ислам динен кабул итеп, хәзер инде 1000 елдан артык мусулман булып яшәй. Билгеле булуынча, гарәп сәяхәтчесе Әхмәд ибн Фазлан да 922 елда безнең җирләр аша үткәндә башкортларның ул заманда ук мусулманнар барлыгын билдәләй. Галимнәр фикеренчә, Башкортстан территориясына ислам дине әкренләп инә. Әмма башкортлар арасында икенче буатталык мусулмандар булуы билдәле. Мәсәлән, 1945-50 елларда Башкортстан җирлегендә, ягъни Стәрлетамак янындагы Ивашовка авыл янында үткәрелгән археологик казылмалар күрсәтүе буенча ислам дине кануннары буенча ерләнгән каберләр 7-9 буатка карай. Шулай ук 14 буатка караган Тактасылык, Әзмәт, Дәрбиш, Караяр, Яңа-Троицк, Шахтал каберләрендә мусулманнарныкы булып чыга. Гадәттә, галимнәр башкортлар арасында исламның ныклап тарала башлавын Алтын Урда ханы Үзбәк хан белән дә бәйләгән. Чөнки 1312 елда ул Алтын Урдала исламны дәүләт дине дип игълан иткән. Әлбәттә, бәлки билдәләүенчә, Алтын Урда хандарында хезмәт иткән башкортлар арасында ул вакытта ук мусулмандар булган. Башкортларга беренче сахабалар Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям үзе икән сагында атап әйткәндә 639 елда ук иде. Тажетдин Ялсыгуловтың Тарих-намайы Болгар китабынан билдәле булуынча, Һиҗрәнең 9 елында Айдар ханга 3 сахаба килгән. Рәвәттән билдәле булуынча, Рәсүлбек сахабаларны ибәргән сакта Зөбәйргә ябыр өчен карага уты, Ханталга таяк, Габдрахманга сәллә биреп ибәргән. Улар Болгар иленә килгәч, үзләрен кайыптар дип таныталар. Ул вакытта Айдар ханның кызын Халиш булып серләгән була. Бу 3 сахаба ханга кызымны хавыктырга, безнең дингә, ягъни исламга күчергән дигән халык менән уның кызын даулайлар. Шулай итеп, Айдар хан һәм уның вәзирләре ислам динен кабул итәләр. Улар мәсҗид халык Һиҗрәнең 12 елында, Хариф елында, балык йондырлыгының 26 көнендә Рамазан айының 12-ндә беренче хутба үткәрелә. Һәм ундагы Болгар халкы тулысынча ислам диненә күчәләр килгән. Имам сахабалар мәдрәсә халыкты укытып 10 ел яшәгәндән Габдрахман бин Зөбәйр белән Зөбәйр бин Жарда кире Мәдинәгә кайтып китәләр. Хантал Айдар ханның кызына өйләнеп торып калган дип бәян ителгән Тажетдин Ялсыгуловтың китабында. Татар тарихчысы Хисамиддин ибн Шәрәфетдин Тәварихи Булгария китабында да ошо тарихты һөйләй. Әмма уның хезмәтләрендә 3-нче сахабаның исеме бераз башкачарак яңгырай. Хантал түгел, Талха ибн Усман дип күрсәтелгән. Бу хакта тарихчы Ален Франк билдәләп киткән. Тажетдин Ялсыгулов һәм Хисамиддин Шәрәфетдин хезмәтләрендә 2 сахаба килеп кайтып китүләре хакында әйтелһә, Зәйд улы Зөбәйр белән уның улы Абдрахман кайтмагандар. Хәзерге Башкортстан Миякә районы Илсугул авылы янындагы Нарык тауда ерләнгән дигән фаразлар
kısılık tarikatları ehlileri arasında. Hüsamettin İbn Şerifeddin hizmetlerinden anlaşılırsa, o Bulgar eğitiminde İdil boyu Bulgarlarında tügül, Edir'in İdil Ural boyu regionunun uzunluğunda tutkan. Bunun eserlerinde Səhərlərdən birislərdən bulup, İslam dini kabul etken başlık Müslümanlarının isimleri tilge alıngan. Ular Eyli ırığından Ayıtqul, Zeyd ulu Qıtlıbay, Devletbay hem Abidin Halidin tutulgan yerde yaşayan Vajura Xan'dın Kul Astildağı Canqul hem Avanqul isimlerini etken. Tajikistan Sılıf'tın tarihnameyi Bulgarlar aşağılarına dayanıp, gün sürüş valimi Dr. Alen Frank Ayarxan'ın da Eyli kabilenen bulganın kızıp üstüne algan. Тарихнаmeyi Bulgar, башкирский раскос булгарам выражено более прямо. Здесь булгарские ханы, включая Айдархана, который принял ислам, являются потомками Айли, предка башкир Айли. Следовательно, булгары – это как, собственно, булгары, так и башкир Айли. Информант Марсел Хурматуллин фикринсейхе, Eylilər batşalarda el mırdalar ırığından hayrat buyur bulgan. Çünkü mırdalar ırığı Eyli kabiləsinin akıbət tərəfən alğanlar. Şulay Garifullah Sotoy fikrinsələr, Aydar Xan hem Bulgarda yaşamışlar 6-30 yılda İslam dinini kabul etkəndər. Şulay etib, bir Yasir Rulov, Şerefeddin hem Kur'an-ı yazmalarına dayanıb, Başkırtlardan İslam dininin birisi bulup Eyli ırığı başkırtları kabul etkəndik eyle aladı. Alen Frank kitabının kurulunsa, Bulgar, Başkırtlardan Eyli kabiləsinin qalanı hem dirikəni anlaşılar. Ahak Timiri Bulgar qalahın Miratqaz, hem Qazan xanlığı, Barılqa Tilgəz, Eyliler bu taraftardan qızıqlanıb sığarılğanlardır bulga gerek. Her günde Eyli kabiləsi Başkırtlarının qala vaddılan məsələ qeyri, Balaka Tayvarlarında şulay oksilərdə Burgan, Sıqov, sırtlarında yaşayır. Sahabeler hem Sebebilerden her bir Başkırstan teritoriyanda İslam dini ada başka devletçilerde tanıtkan. Bu hafta ilmi kitaplarda hem dini öğretilerde yer ettiler. Mesela bir faktör ekspedisyon başlatında yarıp alınan Dətişli yaklarında din tarafı diyen rivayette Orta Asya'dan gelgen ilsiler turağında bir bara. Elek din tarafında bu yaklarına Bukhara'nın üst ilsikiler. Birinin burayda Mustafa avlunda öldürgenler, onun ismi Burhaneddin Evliya bulgan. İkincisi Yanı Kaypan avlunda, Halil Tatıştırayında, Mescid Tatıştırayında parayı bulgan o Yanı Kaypan. İkincisi Yanı Kaypan avlunda Mescid Askan, ikincisi Mescid Askan hem onun şakirtleriyle bulgan. İsmi Gali bulgan. Onu şunda kumbenler. Kabir taşına 1178 yıllık yanılgan. Üçüncüsü Gayne yanına gitken Kuyalı, Bardı, Şermuşka anıt yaptarlar. Onun yanlışı bildehi. İşki Hikmet Avlı rivayetinde de bizim Nesip Irak'tan gelgen, bunda din tarafı özünlük başkanlık gelgen. Şuna iddet, orada yazılanlardan kurulunca 7'si Buat'tan alıp 12'si Buat'a saklı, Başkurt elinde İslam dini yaraydı o din tarafından bulgan diyen onun tarafını aladı. Rahmet kullanalım. Rahmet, sorular? Yeğenimde Sakarya'dan Yeğenimde İsmail'dan Bisiklet programlarıydı. O zaman Sakarya'dan Yeğenimde Yeğenimde soru falan. Bu şahsen, bunda ayıp bittim indi. Şahsen benim fikrim değil, apa bir Sufi'den bir fikri. Bunu başlısa hakayet taşı değildi. O benim fikrim değil. Мы просто концентрируем факт, что есть они. И все было улучшено на столе. Один район был? Мекка район. Мекка. Вот это кем? Миякинский район? Меккинский район. Миниматор шляпан киргиз Меккадан. Киргиз Мекка Мекка район. А? Киргиз Мекка Мекка Сурулин. Onların tanrının gitme tuttuğu için bilgiler hem de şekil yaptığının tarafından sonra aldıklar ve nasıl bilgiler. Doğru, hem senaryolar konuşuyor. Bize veriyor. Kim bu? Evet.
Sakarya kadar benim yok ben. Zeyd oğlu Zübeyir. Hem onun oğlu Abdurrahman. Kırgızistan'dan benim ortaşım var.